Мәдәниет өлкәсе Татарстанда һәр вакыт игътибар үзәгендә. Россия мәдәният министры Ольга Любимова Казанда булып, республикада милли мәдәният проектын гамәлгә ашыруны шәхсән үзе бәяләде. Тулырак мәгълүмат хәбәрчеләребез язмасында. Россия мәдәният министры Ольга Любимова беренче тапкыр бабасының әтисе мәшһүр актер Василий Качалов исемендәге драма театрына сәяхәт кылды. Күрәсең, зур сәнгать тәэсире Казан ратушасында узган Мәдәният һәм сәнгать советы утырышының күтәренке рухта баруына да йогынты ясады. Татарстан Республикасы мәдәниятен үстерү стратегиясе проекты турында фикер алышу утырышның төп темасы булды. С одной стороны, это сохранение культурных традиций, материального и нематериального культурного наследия. С другой, необходимость внедрения инновационных решений. Земский мәдәният хезмәткәре программасы җир кишәрлекләре бүлеп бирү хисабына авылга кадрларны җәлеп итәргә мөмкинлек бирәчәк. Һәм бу бер генә мисал. Татарстан – это всегда надежный партнер. Татарстан һәр вакыт ышанычлы партнер. Яңа проектларда пилот төбәк буларак катнаша. Мәктәп укучылары өчен мәдәният проектын гамәлгә ашыруда беренче булды. Минем Россия балалар туризмы программасы кабул ителүгә, тормышка ашыруга керештем. Мәдәният юнәлешендә заманча технологияләр кертү, тармакны цифрлы үстерү буенча да Татарстан алдынгылар рәтендә. Киләсе адым Казан дәүләт мәдәният институты базасында мәгълүмати технологияләр юнәлеше буенча үзәк булдыру. Шулай ук совет утырышында катнашучылар Казанда театр институтын ачырга да ихтияҗ барлыгын ассызыклады. Точный показатель, что республика развивается, и проблемы никогда не кончаются, но культура выходит на первый план. Это прекрасный показатель. Татарстан Республикасы президенты каршындагы Мәдәният һәм сәнгать советы утырышы киләчәктә даими рәвештә уздырыла башлый. Мөршидә Җихан, Инна Данилова, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары.